ул әле менә төшкәндә дә егетләр, кызлар белән киңәшеп төшәбез. Сезнең яшьлек ул авыл хуҗалыгы өлкәсендә хезмәт куйган кешеләрсез. Кул хезмәте белән булган инде бөтенесе. Берегез ферма мөдире, әле бүгенге көндә Татарстан хуҗалыгы республика күләмендә иң күп сөт савучы колхозлар була икән. Слава синең заслугы да зур инде монда. Ул фермада бөтенесе әти элеккенә менә искә төшерә, бетон белән ташыдырык дип әйтә. Сөтне нигә батырадырык дип әйтә, шишмәгә батырадырык, салкынайтырга кирәк ничә сәгать эчендә дип. Шуңа күрә сезнең авыл хуҗалыгы өлкәсендә шушы җирлектә калып хезмәтегез зур булган. Ихлас күңелдән рәхмәт. Пар канат булып әле бергә 70-не дә, 80-не дә каршыларга Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләр бирсен, хәерле сәламәтлекләр бирсен. Балалар рәхмәт хаты. Ислам Зинаида апа, бергә балалар белән кычкырып рәхәтләнеп укырсыз. Монсы инде Ислам утыр. Монсы рәхмәт хаты. Монсы инде кичкенә генә бүләк бездән. Ихлас күңелдән кабул итеп алыгыз. Тазалык, тигезлек сезгә. Зинаида апа, монсы кызларга шәшәк инде. Кызларга шәшәк. Чыгып китмәгәнсез читкә, монда авылда калгансыз. Ансы да зур батырлык инде бүгенге көндә. Балаларыгызда Лида апайның ашауларын күп ашадык инде пешергән. Барыбер дә алар да каядыр читкә китмәгәннәр. Куйган хезмәтегез өчен улы рәхмәт сезгә. Пар канатларыгыз өзелмичә, сынмыйча, тигезлектә яшәгез. Зинаида апай, сезнең чын күңелдән, Салават Совет исеменнән, шәхсән үзенең исеменнән шушындый матур бергә тормыш итүнең 60 ел булу белән чын күңелдән тәбрик итәм. Инде матур итеп яшәгәнсез, алга таба да матур итеп яшәргә насыйп булсын сезгә, шушы җирлегебезнең ак әби, ак бабайсы булып калырга насыйп булсын. Бездән сәйсәвиттән кичкенә генә бүләк. Рәхмәт инде, рәхмәт. Вячеслав Зинаида апай, сезне шулай ук Балтайчыбызның ЗАГС бүлегеннән дә ихлас күңелдән шушындый матур юбилейгез белән тәбрик итәбез. Тормыш сезгә шушы 60 еллар дәверендә шактый гына борчу мәшәкатьләр дә китергәндер. Йөрәкләрегезнең әрнеп авырткан вакытларда булгандыр. Ләкин барсында әҗере булып, менә бүгенге көндә балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтен күреп яшәүләре насыйп булган сезгә. Тормышыгызны матур эшләр белән үрелдереп баргансыз. Акыллы, тәрбияле балалар үстергәнгә бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә безгә яшьләр өчен сез үрнәк гаилә булып торасыз. Әле киләчәктә дә яшьлек мәхәббәте белән яшәп, җаннарыгыз да, күңелләрегез дә һаман яшь булсын дигән теләктә калабыз. Әле тагын да сез белән күрешергә насыйп булсын иде. Һәм инде Зинаида апай, сез куярсыз микән районыбызның дан китабына үзегезнең 60 ел бергә торуыгызны раслап имзаларыгызны укыгызны сорыйм. Кайда матур итмәнем монда. Менә монда утырасыз. Татарстан хуҗалыгы күпме сөт савадыр я? Un буладырымы? Un тонналап буладырымы? Ватта мин бездә сыер савында алып киткәннәр безгә. Сезгә алып китмә? Бездә Равлини сыерлары гына бездә. Равлини сыер, Равлини дуңгызлар. Анда аткөрү гүзәре, аткөрү дуңгызлар бар. Радинли барбыр да инде аның сөтнең заслы нигезе бит инде таналардан, таналарны йөгертү, таналарны караудан тора инде. Сигез яшьтә күзек Рәхмәт. Зөһрә катны тегендә. Хәтле тормышның. Ник әйбәт торган инде сугышып ташып тормадык инде. Бабайда эши бирмәде, дип әйткәнә акыллы булып бергә эшләдек. 20 ай булмады. Иратшы беләдә, иратшы хатынгыз эше дип тормадык инде. Бергә эшләдек, ансында басында бергә эшләдек. Рәхмәт. Урамга чыгып эшеп йөрмәде. Яшь буынга нинди теләкләрегез бар менә яшьләргә? Ник яшәргә нинди? Хәзер инде тормышта бик рәхәт. Бөтенесе газы кергән, утыны пиши яккан, суы кергән. Бик рәхәт кенә торсыннар инде. Берсен тыңлап, санап, берсен сүзе белән берсе киңәш итеп. Менә шундый гына тормышны телим мин яшәргә. Рәхмәт.